достар, сізні тамшы шоу интеллектуаль көңіләш тапшыру хаманың алы барышысы мен Адиля Бексемирова сәлемлейбіз. Алдағы мезгіллерде бірсінен бірсі қызықлы сұраулар һәм әлбәттә мотор ұшырашулар шуңа күрә бізден айырылмағыз. Біз башлайбыз. Бүгін әминнен екі яқлап командалар, оларының икісі де бүгін жеңерге деп жиылған. Шулаймы, хөрмәтле дуслар? Әйдәгіз, еңілік сізге көчлі алқышлар келгенігіз үшін әйінді соңынан сіздің білән танышуны башларбыз. Рәхим етігіз. Минем исемім Алине. Минем исемім Булат. Минем исемім Зәрине. Сіздің командағыз? Қар бөртекләре. Алина, Булат һәм Зәринә, бергәләшепсез Қар бөртекләре командасы. Не үшін шундай исем сайлап алдыгыз үзегезнең командагызга? Чөнки хәзер кыш. Әйе. Шулай Қар бөртекләре. Қар бөртекләре ул кышның бизәгеме? Әйе. Сіз де біздің ойындыбызның бизәге болып тұрасыз. Мотор ойын тілейм сізге, һәм әлбәттә уңышлар. Кіші алқышлар сізге, Қар бөртекләре командасы. Көндәшләргә күчәбез, рәхим итегез. Минем исемім Гүзәл. Минем исемім Ранел. Минем исемім Ралине. Һәм біз сәләтлеләр. Сәләтлеләр командасы. Сезне дә сәламлейбез, хөрмәтле дуслар. Ни өчен сәләтлеләр дип сорап тормыйм, чыннан да сәләтлеләр, шулаймы? Әйе. Уңышлар телим сезгә һәм әлеге алкышлар махсус сезнең өчен. Менә шулай танышу өчен башкарып чыктык һәм күчәбез уенның беренче турына. Хөрмәтле дуслар, бик тиздән елның иң көтеп алынган, иң мөгъҗизалы, иң матур бәйрәмнәрнең берсе яңа ел килеп җитә. Һәм бүген безнең катнашчылар белән нәкъ шушының турында, шушы тема турында сөйләшеп алырбыз. Әңгәмәбез кызганычка каршы бер яклырак булыр, ягъни миннән сораулар күбесенчә экранда да булачак, һәм инде сездән җаваплар. Мөһим өлеш әлбәттә дөрес җаваплар булсын, чөнки дөрес җавап өчен сезгә берәр балл бирелә һәм барлыгы сезне 6 балл туплау мөмкинлегегез бар әлеге тур нәтиҗәләрендә. Барлык сораулар әйткәнемчә экранда булачак. Хәзергә исә сез 12 шахмат күрәсез. Әлеге шахматлар артында сораулар яшеренгән. Берничә мизгелгә без сезгә барлык темаларны шулай бертикләп күрсәтербез. Инде сезнең бурычыгыз аларның кайда урнашканын истә калдырырга, аңлашыламы? Әйе. Әгәр дә сез барысын да истә калдырасыз икән, үзегезгә җайлы, яраткан кызыклы теманы сайлап алырга бик җиңел булачак һәм инде алга таба балл туплауда да ул сезгә ярдәм итәчәк. 3-2-1 карыйбыз экранга. Һәм инде экранда бүгенге беренче турга тәкъдим ителгән темалар: география, гореф-гадәтләр, шигърият, бәйрәмнәр, табигать күренешләре, кыш бабай, агачлар, транспорт, бүләкләр, табышмаклар, әйләнә-тирә дөнья һәм йолалар. Күргәнегезчә төрле темалар тәкъдим итәбез, әмма шунысы да ярдәм итәргә тиеш сезгә бүгенге бәйрәм чыгарылышы дип әйтик инде, чөнки бәйрәм хисе барыбызда да. Барлык сораулар шушы яңа елга ничек тә булса якын булырга тиеш булачак. Сөйләштекме? Әйе. Башлыйбызмы? Әйе. Кайсы команда башлый? Біз башлыйбыз. Әлеге чыгарылышны сәләтлеләр командасы сездән башлап җибәрәбез һәм сездән бер сан. Беренче саннан башлап җибәрәбез. Беренче сан һәм бүген сезнең өчен тәкъдим ителгән тема шартлы рәвештә ул география һәм инде әлбәттә кыш бабай турында сорау. Рус кыш бабае кайсы шәһәрдә яши? Тула, Бөек Устюг, Санкт-Петербург яисә Мәскәү? Җавабы икенчесе. Ягъни Устюг. Бөек Устюг. Кабул иттек, сезнең җавапны хатлар юлладыгызмы кыш бабайга? Әйе. Нәрсә теләдегез? Нәрсә сорыйсыз? Нәрсә сорый бүгенге көн балалар, яшьләр кыш бабайдан? Телефон әлбәттә. Телефон. Ни өчен телефон? Миңа инде кирәк яңа. Һәм инде ниндидер контент ясарга. Контент ясар өчен. Мен шулай кыш бабай бүгенге көндә контент ясауда, җитештерүдә дә үз өлешен кертә, шулаймы? Әйе. Теләкләрегез чынга ашсын, барлык язган, сораган теләкләрегез әлеге яңа да тормышка ашсын. Әлегә сезнең теләгегез дөрес җавап миңа калса. Һәм инде дөрес җавап экранда ул аерым төз белән билгеләнгән һәм 1 балл сезнеке. Кызлар, егетләр, сезнең белән дәвам итәбез Кар бөртекләре командасы. Biz икенче санны алабыз. Икенче сан рәттән киттек, шулаймы? Әйдәгез, дәвам итик рәттән, алай булгач, икенче сан һәм гореф-гадәтләр.
Россияда яңа ел бәйрәменә чыршы кую гадәте кем указыннан соң барлыкка килгән? Екатерина II, Александр III, Петр I һәм Петр II. Без Петр беренче. Дип уйлыйбыз. Без Петр I дип әйтеп қойды. Команда исеме шикеллерәк яңгырады. Сезнең җавап Петр I, шулаймы? Кабул иттек. Тикшерәбез. Петр I указыннан соң барлыкка килгән әлеге гадәт бүгенге көндә безне барыбызны да сөендерә һәм бүгенге студиябызда шушы мотор агачлар, чыршылар белән бизәлгән. Афәрин, 1 балл сезнеке һәм без күчәбез көндәшләргә. Әйдәгез, 6-нчы шахмат. Әйдәгез. 6-нчы шахматны бүген махсус сезнең өчен ачабыз, сәләтлеләр командасы. Һәм инде биредә Кыш бабай темасы яна. Монголиядә Кыш бабайны ничек атыйлар? Корбабу, Увлиновгун, Тавлез бабу яисә Юльтомтон. Икенчесе. Ягъни, Увлиновгун. шулай җиңелгән, Увлиновгун, шулаймы? Барысын да беләсез. Кабул итәбез сезнең җавапны. Карыйбыз һәм тикшерәбез, нәкъ шулай Увлиновгун Монголиядә Кыш бабай һәм инде балалар телефоннарны нәкъ менә анардан сорыйлар. Яңа ел төнендә. Әйдәгез 4-нче сан. Әйдәгез 4-нче санны ачабыз, карыйбыз кайсы тема яшеренгән икәнен беләбез һәм инде соңыннан бәйрәм чыгарылышында дип әйткәндә бәйрәмнәр темасы булырга тиеш. Бөтен дөнья кар көне кайчан билгеләп үтелә? 18 гыйнвар, 1 декабрь, 25 февраль, 1 гыйнвар. 18 гыйнвар. 18 гыйнвар көнне бөтен дөнья кар көне билгеләп үтелә дип уйлыйсыз. Сез җавапны тикшерәбез. Шундан да дөрес җавап экранда һәм 1 балл сезнеке. Кызлар, егетләр, ничек бәйрәм итәргә кар көнен? Яңа елны без беләбез. Чыршы куябыз, бүләкләр бүләк итәбез, әзерлибез, мотор стәлләр корабыз һәм инде бәйрәм итәбез. Кар көнен ничек билгеләп үтәргә сездән тәкъдимнәр? Кар уйнарга. Булмаса кар көнен ничек билгеләп үтәргә? Кар бөртекләре идә ясарга. Кагаздамо? Әй, кагазда. Димәк, кагаздан кар бөртекләре ясыйбыз, урамга чыгабыз, кар белән уйныйбыз. Менә шундый киңәшләр. Хөрмәтле дуслар, 18 гыйнвар көнне истә калдырыгыз. Бөтен дөнья кар көне. Һәм инде аны билгеләп үтәгез үзегезнең календарыгызда да. Дәвам итәбез. 7-нче. 7-нче шахматны ачабыз, карыйбыз һәм җавап бирәбез. Бүген бирдә яшеренгән тема игътибар агачлар. Грециядә чыршы белән бер рәттән яңа елга кайсы агачны бизиләр? Зәйтүн, пальма, гранат яисә нарат агачы. 3-нче җавап. Бизиләр. Димәк, гранат агачын бизиләр. Карыйбыз экранга. Гранат агачын бизиләр, менә булай гранатлары да эленеп торса, ул өчен дә шарларга ашаган. Әйе. Чыршыга да ашап китә. Афәрин, сезнең җавап дөрес һәм 1 балл сезнең якта. Дәвам итәбез. Без 9-нчы санныз. Без 9-нчы санны сайлыйбыз. Менә шулай бергәләшеп әйтәләр, алар җөмләсендә бергә каралар. Бүләкләр. Татар Кыш бабае балаларга бүләкне кайда калдырып китә? Тәрәзә төбендә, киез итегешендә, чыршы төбендә, ишек төбендә. Чыршы төбендә. Чыршы төбендә дигән җавапны сайлап алдык. Сезгә Кыш бабай бүләкләрне кайда калдыра? Чыршы төбендә. Нәрсә калдырды сезгә узган елны? Сер булмаса, әгәр дә сер икән. Гаджетлар инде. Гаджетлар, ягъни контент ясау өчен яна. Быел хатлар язылдымы? Язылды. Нәрсә телисез, нәрсә сорыйсыз Кыш бабайдан? Гаиләбезгә саулык, сәламәтлек. Афәрин, котлыйм сезне якынлашып килеш яңа ел белән. Беренчедән, икенчедән карыйбыз дөрес җавапны. Шуннан да Татар Кыш бабае гадәт буенча чыршы төбендә бүләкләрне калдыра. Егетләр, иртән 1 гыйнвар көнне карарсыз. Нәрсә калдырган икән? Соңыннан әлбәттә безгә дә хатлар юллагыз. Килеп җиттеме сезгә гаджетлар? Дәвам итәбез. 11-нче шахмат. 11-нче шахматны ачабыз һәм карыйбыз. Сорау булырга тиеш бирдә һәм ул бар әлбәттә. Әйләнә тирә дөнья. Кыш көне җир өстенең юлларының боз белән каплануы ничек атала? Бәс, бозлавык, шугалак, туң. Икенчесе бозлавык. Бозлавык дип уйлыйсыз, килешәсезме? Әйе. Кызлар, егетләр, карыйбыз дөрес җавапны. Күрәбез һәм 1 баллны хаклы рәвештә сезгә тапшырабыз. Егетләр, кызлар, кар бөртекләре командасы чираттагы сорау сезнеке. 5-нче сан. 5-нче санны ачабыз. Бүген 5-нче санасында яшеренгән тема игътибар табигать күренешләре. Мамык кебек җиңел күпереп торган ире бөртекле кар ничек атала?
Тәнкә кар, җепше кар, ябалак кар, яисә бозлы кар. Ябалак кар. Ябалак кар. Ябалак кар дип уйлыйсыз, карыйбыз экранга, дөрес җавапны тикшерәбез. Һәм әлбәттә сезгә хаклы рәвештә шулай ук бер балны тапшырабыз. Дәвам итәбез, сәләтлеләр командасы сезнең белән. Бары бер генә санны атарга кирәк әлеге мизгелләрдә. 8-нче сан. 8-нче санны ачабыз. Игътибар. Транспорт. Италиядәге тылсымчы бефаны нәрсәгә утырып килә? Ат, кәҗә, ишәк, эт. 3-нче җавап ишәк. Ишәк дип уйлыйсыз, карыйбыз экранга. Менә шундый кызыклы миф мул, дөрес микән, әмма сезнең җавап дөрес һәм бер балны сезгә тапшырабыз. 3-нче. 3-нче шахматны ачабыз, карыйбыз. Менә шулай беренче җавап биргәндә рәттән киткән идек, әмма эшне калдырдык. Шигърият. Сезнең каршыгызда шигырь юллары һәм сезгә төшеп калган сүзне атарга кирәк. 4 вариант җавап: мендәр, юрган, җәймә, япма. Кырда ак кардан юрган ябылган, җир язга чаклы йокыга талган. Кабул иттек сезнең җавапны, карыйбыз экранга һәм дөрес җавапны беләбез. Сезнең җавап дөрес. Инде без аны бергәләшеп яңгыраттык, шигырен дә укыдык, шуңа да күрә күчәбез көндәшләргә. Ике сорау калып бара әлеге өлештә, 10 һәм 12. Унысын сайлыйбыз. 10-нчы шахматны ачабыз һәм табышмаклар. Җир өстендә ак мамык. Бу нәрсә? Тузганак, мамык, кар, тупыл мамыгы. 3-нче җавап кар. Җир өстендә ак мамык һәм аның җавабы кар, хөрмәтле дуслар. Карыйбыз экранга һәм әлбәттә сезнең җавап дөрес. Сөенечле хәбәрләр бар. Билгеле, гаджет түгел, смартфон түгел, әмма сөенечле хәбәр шулай да. Беренче тур сезнең өчен тәмам. Һәм без күчәбез көндәшләргә. Сезнең өчен соңгы сорау әлеге өлештә йолалар. Кайсы илдә яңа елны өлкәннәр белән каршы алу йоласы бар? Куба, Вьетнам, Италия, Испания. Вьетнам дип уйлыйбыз. Вьетнам дип уйлыйсыз, карыйбыз экранга, дөрес җавапны тикшерәбез. Менә инде өлкәннәр дигәннән Кыш бабай да бит өлкән кеше дип әйтик, өлкән персонаж. Димәк, төрле илләрдә өлкәннәр белән каршы алалар, шулаймы? Инде дөрес җавап экранда иде, бер бал сезнеке һәм хөрмәтле командалар, сезнең өчен сөенечле хәбәрләр, тагын бер кат үз-үзегезгә көчле алкышлар. Чөнки әлеге турны сез уңышлы тәмамладыгыз. Исәпне беләсезме? Корбертләр командасы ничә бал тупладыгыз? 6 бал тупладыгыз. Сәләтләр командасы, сез ничә бал тупладыгыз? Без дә 6 бал тупладык. Димәк, гомуми нәтиҗә беренче турдан соң 6-га 6 һәм без күчәбез икенче турга. Тапшыруыбызның икенче турын башлап җибәрәбез һәм хөрмәтле командалар, әлеге өлештә дөрес җавап өчен 3 бал тупларга мөмкин. Нишләргә кирәк? Моның өчен ни бары экранга карап, рәсем буенча сүз нәрсә турында барганын ачыкларга кирәк. Әгәр дә беренче рәсемнән үк таныйсыз икән, 3 бал туплыйсыз. Икенче рәсем ачылса, сез 2 балга ия булачаксыз. Инде 3нче рәсемне ачсак, без бары бер генә балны уйнатып, аны берәр командага тапшырырга тиеш булачакбыз. Шунысы да мөһим. Бу өлештә тизлек тә бик зур роль уйный. Ягъни синдә Булат һәм Ранел, синдә төймәләр бар әлеге. Төймәгә кайсыгыз тизрәк баса, шул команда җавап та бирәчәк. Һәм әлбәттә сез җавапны белсәгез, кызыл төймәгә басырга кирәк булачак. Аңлашыламы? Әйе. Инде рәсем экранда булгач кына. Беренче сорауда без сезгә кышкы бәйрәмне яшереп куйдык. Кышкы бәйрәм экранда беренче рәсем, игътибар, 3 балны уйнатабыз. Хөрмәтле дуслар, карыйбыз экранга һәм дөрес җавапны көтәбез. Сәләтлеләр командасы сездән җавап. Яңа ел бәйрәме. Яңа ел бәйрәме дип уйлыйсыз, ни өчен? Чөнки монда сәгать курантылар. Төнге 12-не күрсәтә сәгать, инде берничә мизгелдән яңа ел дигән сүз шулаймы? Сез яңа ел ничек каршы аласыз? Өлкәннәр белән. Димәк, Вьетнамда каршы аласыз. Әйе. Анда андый гадәт бар. Җылы, кояш, кар да юк, әмма кокослар, ананаслар барысы да бар. Шунда ничек каршы аласыз? Нинди гадәтләр бар сездә? Өйдә туганнар белән. Димәк, яңа ел беренче чиратта гаилә бәйрәме. Сезнең өчен.
Ayla bayramı deb o'ylaysiz? Qizlar, yigitlar, siz nechga o'ylaysiz? Yangi yilmi bu? Әйе. Yangi yilni qarshi olasizmi? 12 ga qadar yiqlarga ketasizmi? Юк, каршы алабыз. Qarshi olasiz. Sizda nendek odatlar bor? Tilaklar tilibіз. Demak, tilaklar tilaysiz, oila bilan qarshi olasiz. Hamda barimiz ishinde u Buyuk Motor bayram. Endi hozir qaraymiz ekranga direct javobni tekshiramiz. Ikkinchi rasmni ochib ko'rsatsak, haligi olishda biz narsa ko'raydik? Bengal otlarini ko'raydik. Uchinchi rasmda mandarinlar, hamda to'rtinchi rasmda direct javob ham albatta yangi yil. Afarin ish bor sizniki Saratlar komandasi bo'lishda sizga olqishlarga qoldi. Ham qo'shamiz ikkinchi birimga. Hurmatli do'stlar, bu bo'lishda biz sizga qishqi o'yin hozirlab qo'ydik. Qishqi o'yinni hozirlab qo'ydik biz sizga. Haligi rasmlarda e'tibor bilan qaraymiz ekranga. Javob bor deb o'ylaysiz siz. Qaraymiz ekranga ham javob beramiz. Bu qor atу o'yini. Ne uchun? Chunki bu әйбер qorni shunday O'zizini. Avvali. avvaliy. Aha. Kullanganingiz bormi? Mana men birinchi ko'raman. Әйе, qo'llanganman. Demak, hozirgi bolalar hatto qorni o'ylaganda da maxsus gadjetlar, priborlar qo'llanar, shulaymi? Әйе. Afarin. Olg'a tabashib qaraymiz, sizning versiyangizni tekshiramiz. Ikkinchi rasmda narsa yashiringan ekan. Ikkinchi rasmda qo'llar, bu endi birinchi pribor, qor avvallar uchun. Uchinchi rasmda qor yumorlama ham to'rtinchi rasmda yashiringan direct javob ish bor sizniki. Afarin, qutlaymiz. Hammaga olqishlarni sizga topshiramiz. Hurmatli do'stlar, bu turnida siz bir tegiz natija bilan tamomlaysiz. Yashib qo'ydingizmi oldanoq? Yo'q. Ne hozir tekshiramiz buning uchun bizda hali 2 tur so'rovlar ham birimlar bor, shunga ko'ra davom etamiz. Endi 2 turdan so'ng natija 9 ga 9. Topshiriq intellektual ko'ngillish topshiruvining 3-ulushini boshlab jiberamiz ham. Haligi turda hurmatli qatnashchilar, biz sizga yana rasmlar hozirlab qo'ydik. Ammo bu uchraqda sizga ularni istak qoldirarga kerak bo'lajak direct javobni berir uchun. Shular temalar bilan ish etamiz, ya'ni qaysi komanda so'rovga javobni bilar, shu komanda tezroq temaga basa ham javob bera, ham bir bolni to'play o'zining komandasi foydasina. Endi biz birgalashib qaraymiz rasmlarga. 6 rasm ham bir so'rov. Haligi rasmlar negizida. Birinchi partiya rasmlarini qarab chiqdik. Sizning uchun hurmatli komandalar so'rov. E'tiborli bo'ling'iz. Endi hozir qaysiz direct javobni bilar, shu komanda tezroq bosirga tez bo'lajak temaga. Rasmlarda barliq rasmlarda necha qush sanadingiz? Qor birtiklari komandasi birinchilikni siz oldingiz. Bormi versiyalar? Borig'izda kelishasizmi? 6 qish. 6 qish. Qaraymiz ekranga, tekshiramiz sizning javobni. 6 qish deb o'ylaysiz siz. E'tibor. Birinchi rasmda ular 2 ham shulayq. 4-chi rasmda da biz 4 qishni ko'ramiz. Demak, sizning javob durust borlig'i 6 qish. Haligi rasmlarda ham 1 ball. Qor birtiklari komandasi sizniki. Devam etamiz ishni. Shiratdagi rasmlar sizning qarshingizda ekranda. Endi shulayq oxirida so'rovda yangrashaq. E'tibor, hurmatli komandalar, so'rov.
Bu uçraqda sizge bir balını toplar için 4-nji resimni esке tushirishga kerak bo'lacak. 4-nji resimde necha shirshi sanadingiz? Shirshilar sanini atarga kerak sizga. Qorbirdiklar komandasi sizdan bir versiyani kutamiz. Necha shirshi sanadingiz? 3. 3 shirshi deb o'ylaysiz siz. Zarina, kelishasizmi? Iyi. Alina, sen? Iyi. Boringizda 3 shirshi deb o'ylaysiz. Нет, Zarina. Kelishasizmi deganda ayyi deb o'zi, нет deb tekshiramizmi javobni? Tekshiramiz. Qaraymiz. Ekranga durust javobni tekshiramiz. Hamda e'tibor bilan qaraymiz 4-nji rasmga. Shirshilar soni shundan da 3. Afarin Qorbirdiklar komandasi bu uçraqda bir bal yana sizniki. Mana shulay ko'z ochib yumg'anishi o'tdi ketdi 3-nji turimiz. 3 turdan so'ng esa 9 ga 11 ham Qorbirdiklar komandasi eliga oldi. Bizden ayrılmayız hürmetli dostlar, çünkü biz koşabız halitkish 4-nji turga ham natijalar eli o'zgarishga mumkin. Topshirig'imizning halitkish 4-nji turini boshlab jibaramiz ham hurmatli komandalar. Bu uchraqda borasida sizning qo'lda. Chunki birida biz har yak komandaga boratik vaqt taqdim etamiz, ya'ni 1 minut. Har yak komandaga aytganimcha 60 sekund vaqt taqdim etilashi ham haligi vaqt ichida sizga o'zaro so'zlar anglatirga kerak bo'lacak. Ya'ni birigiz anglatib tura, ikigiz anglarga, hamalgi so'zlarni yangratirga tiyish. So'zlarning borasida ekranda ko'rinacak, amaligi so'zlarni komandadan bora birgina kishi ko'ra olacak. Qaysi kishi anglatacak, endi siz o'zaro hal etirga tiyish bo'lashaksiz. Bu rollarni o'zingiz bo'lishasiz. Mendan bora birgina so'rov ham. Haligi so'rov salatlar komandasi sizga aytirga unutilgan bugungi 4-nji turda barliq so'zlar bir temaga bag'ishlangan bo'lacak. Odatdagicha ham biz saylab olgan tema bugun qish. Haligi temaga bayli so'zlar bo'lacak. Borasida kirishga mumkin biriga. Salatlar komandasi aytganimcha sizga so'rov bor. Birinchi turda siz boshlab jibergan edingiz, shulaymi? İyi. Ayda demak sizga kichkinagina bonus. Ya'ni siz hozir so'ylarga mumkinsiz. Qaysi komanda haligi turni boshlab jibera. Dilasangiz o'zingiz boshlaysiz. Dilamasangiz kundashlarga haligi mumkinlikni taqdim etasiz. Qorbirdiklar komandasi boshlasın. Qorbirdiklar komandasi boshlasın deb o'ylaysiz siz. Qorbirdiklar qiziqmay yilmayib tura. Hazırmisiz? Hazır. Demak, qaysiz anglatacak so'zlarni? Zarina. Zarina, sen qolasың o'z o'rningda. Alina ham Bulat, rahim etіңіз bizning studiyamiz turine. Boshladik, e'tibor ekranga. Biz onun bilan uramda o'ynaymiz. Otib. Qor. Qabul etdik. Uramda yasaymiz ana. Qish bu. Sneg. Snegovik. Tatarcha? Tatarcha. Ayırıp anglatırga mumkin. Olga. O'ynaymiz arenada borib. Arenada o'ynaymiz. Qabul etdik. Biz onu bizimiz yangi yil kuni. Shirshi. Qabul etdik. Kiyamiz bular bizga uramga chiqqach. Uramga chiqqach kiyamiz. Salqin. Qo'l Aytigiz. Pershetka. Ayt. Pershetka. Olga. Olga. So'nggi so'z. Shundan tashab biz. Горка. Tatarcha. Tov. Qabul etdik. Farid, rahim etіңіз o'z o'rnlaringizga. Sizning uchun birimlar, tamam? Hamda siz lazzatlanib, kundashlarning o'yinini qarorga mumkinsiz. Afarin sizga. Qizlar, yigitlar, sanab bardingizmi kundashlarning javoblarini? Alarning 2 mi 3 mi javob? 2 dürüst javob oldu. Ikkignamini? Dürüst tugul. 2 dürüst tugul javob oldu. Aha. Demak, 2 dürüst bo'lmagan javob, adreslarni sanadingizmi?
Хота деп санап барганнар. Әфәрин. Сезгә әлеге уенда җиңү яулар өчен ничәдер җавап кирәк? 4-тер. Күбрәктер. Без уйлыйбыз, бөтен сүзләрне без дөрес әйтергә тиеш. Bütün сүзләр шактый күп. Bütün сүзләрне дөрес әйтсәгез, без бу студияда китеп тә өлгермәбез. Кайсыгыз аңлатам? Мин аңлатам. Димәк, син каласың үз урыныңда, кызлар. Рәхим итегез безнең яңа студиябыз түренә. Бу сүзнең җавабы булды. Анда алга таба. Алга. Кар белән бик көчле җил. Кар белән. Буран. Кабул иттек. Миңа бик Салкын. Кабул иттек. январь, Февраль. Кабул иттек. бик көчле. Нәрсә? Кабул иттек. Без аны муенга бәйлибез. Шарф. Кабул иттек. Аның белән карны чистартабыз. Крәк. Кабул иттек. Алга таба. Алга. Рубашканың төсе. Ак. Кабул иттек. Соңгы сүз. Мин белмим ничек аңлатырга. Ярар. Кабул иттек сезнең җавапларны. Әфәрин. Үз урыннарыгызга рәхим итегез, кызлар. Йөреп чыктыгыз. Менә шулай бер артлы сүзләрне атап чыктыгыз. Ничек тә бер-берегезне ничек аңлагансыздар кайчак мин шаккаттым. Әмма аңладыгыз. Һәм сез шуннан да команда әфәрин. Иң элек мин сезгә 4нче тур нәтиҗәләрен яңгыратырга тиеш. Әлеге өлештә командаларның берсе 7 балл туплады. Һәм әлеге команданың исеме Сәләтлеләр сез. Сезнең көндәшләрегез әлеге өлештә 4 сүз аңлатты һәм инде гомуми нәтиҗәгә килгәндә исәп 16-га 15 һәм бүгенге уенның җиңүчесе Сәләтлеләр командасы. Әфәрин. Котлыйбыз сезне. Кызлар, егетләр, сезгә күчәбез. Бары 1 балл белән генә артта калып, бүген сез көмеш медальле 2нче урында. Әмма бу шуннан җиңүгез, чөнки бүгенге матур уенның әйткәнемчә бизәгесез булып тордыгыз. Һәм инде алга таба без сезне студиябызда реванш алыр өчен көтеп калырбыз. Якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз сезне дә һәм әлеге алкышлар сезнеке. Кар бөртекләре дә бит алар көмеш шикелле ялтырап тора, шулаймы? Сез дә бүген нәкъ шундый ялтырауга ия булдыгыз. Һәр вакыттагыча бездә сезгә истәлекле бүләкләр. Бүген исә без аларны яңа бүләкләр дә дип атасак була. Аларны безгә тапшырыбызның фәнни консультанты Әнвәр Рәхмәтулла Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Ondan тыш Гәрәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәм шулай Габдулкариф исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрда сезне чакыру билетлары белән бүләкли. Театрларга да рәхмәтләребез шиксез. Хөрмәтле дуслар, бүгенгә исә тамчы шоу интеллектуаль күңелләш тапшыру үз эшен тәмамлый. Һәм безнең иҗат төркемебездән сезне якынлашып килүче яңа ел бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Әле вакытыгыз бар. Шуңа күрә теләкләр теләгез, бүләкләр әзерләгез һәм әлбәттә могҗизаларга ышаныгыз. Бүгенгә без эшебезне тәмамлыйбыз һәм сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. 2023 елда очрашканга кадәр яңа ел белән